бирәрбез бирок кайда жирдә басуда кырда намаз укый икән үзе һәм аның төкүрәсе килә икән ул каршына төкүрмәсен шулай уң ягына төкүрмәсен я инде сул ягына төкүрсен я инде аяк астына һәм инде гомумән намаз укымаганда дагы гадәткә кирергә тиеш намаз укымаганда дагы кешенең төкүрәсе килә икән каршына һәм сул уң ягына төкүрмәсен төкүрә сул ягына һәм аяк астына